Район үзәген төзекләндерү буенча традицион үмә үзелеп килүче дуслык паркында үтте. Бюджет оешмаларының хезмәт коллективлары үлән чапты, карт агачларны кисте, күп елыклар утырттылар. Көн матур, кояшлы иде, шуңа да эш жайлы барды. Biz bu parkni yig'ishtiramiz. Qaragan butoqlarni olamiz, ostagi butoqlarni kesamiz. Shuni mashinaga tiyib, Bixaburga poligonga chiqarib yuboradi. Keyifleriniz nechuk? Keyifler Allohga shukr, kun motor, ishlarga keyif. Здесь планируется парк, и мы сегодня все организации вышли на средник, наводим чистоту и порядок для будущего хорошего настроения нашего населения. Үмә барышында Печков урамының 1 номерлы йорты каршындагы территорияга газон җәелде. Барлыгы 4 КАМАЗ шүпчән чыгарып түгелде. Выходит на средники работы, значит, с 13 часов 00 до 16. В основном работают работники бюджетной сферы, это администрация, военкомат, дом культура, образование, молодежные организации с молодежной команды. Авыл җирлеге башлыгы 1 һәм 10 йортларда яшәүчеләрнең үз фатирлары алдында үз территорияләрендә тәртип урнаштыру өчен үмәгә чыкканларына гаҗәпләнүен белдерде. Сентябрь ахырында әлеге паркның бер өлеше куллануга тапшырылачак. Ә бит андагы матурлык аларның тәрәзәләреннән күренеп, сокландырып торачак бит югыйсә.